Туктар алдынан поезд бик салмак кына хәрәкәтләнсә дә, әлеге тимер юл техникасы зур күләмдәге товарларны тиз һәм билгеләнгән вакытка Казанга китереп җиткерде. Башкаланың Тихорецкий урамындагы станцияда истәлекле вакыйга. Контейнерлар ташый торган әлеге поезд 6 сентябрь көнне Владивостоктан кузгалып киткән иде. Һәм 11 көн эчендә 6000 километрга якын юл үтеп, ул Казанга килеп җитте. Товарларны күпләп һәм тиз ташый торган әлеге алым икътисад үсешенә һичшиксез уңай йогынты ясаячак ди белгечләр. Әлеге поездагы 39 вагонга 85 контейнер урнаштырылган. Аларда Азия илләрендә җитештерелгән көн күреш кирәк-яраклары маркетплейсларда сатыла торган товарлар алып килделәр. Владивостокка киткәндә Татарстан сәнәгать оешмаларында җитештерелгән продукция төяп җибәрәчәкләр. Бу беренче чиратта машина төзелеше тармагы өчен товарлар һәм нефть химиясе продукциясе. Әлеге поездны 6 сентябрьдә Көн чыгыш икътисади форум кысаларында президент Рөстәм Миңнеханов катнашында озатканнар иде. Күп товарлар, беләсездер инде, безнең бүген Мәскәү яугына түгел, көн яугына түгел, көн чыгыш яугына таба барачак. Шуның өчен беренчедән монда пустой пробег юк Мәскәү яугына. Сразу Казанга килеп, шушы контейнерлар Казаннан инде безнең күрше территорияларга да тарала торган була. Шуннан башка күрше территориялардан җыелган әйберләр, товарлар шушында җыелышып контейнер поезд белән Владивосток ягына китәтергән була. Бу безнең эшмәкәрләр өчен бик мөһим, алар чит ил базарына чыга алачак дигән сүз. Товарлар Владивостоктан көн чыгыш илләренә китәчәк. Татарстан икътисады үсеше өчен яңа мөмкинлек барлыкка килә. Элек продукция Санкт-Петербург, Мәскәү аша кайтарылса, хәзер юл кыскара. Без бу эшне былтыр җәй көне башлаган идек. Һәр атна сайын безнең тутырып, без бер поезд җибәрә идек. Алабуга зонасыннан. Инде менә хәзер бу Майерс компаниясе киткәч, Рәсәйдән менә без инде башка компанияләр белән дә шул диалогны дәвам иттек. Менә Феска компаниясе беренчеләрдән булып, үзләренең поездларын безгә җибәрде. Туры юлдан товар тизрәк килеп җитә, юл чыгымнарда кимей. Белгечләр әйткәнчә, продукция ташу бәясе 25%-ка кимей. Компания «Российские железные дороги» выдержала... Россия тимир юллары компаниясе поездга төялгән йөкне сөйләшенгән вакытка шушы урынга китереп җиткерде. Бу товарларны Татарстан буенча таратачаклар, Самарага да алып китәчәкләр. И для прилегающих, так скажем, субъектов. Эш расписание буенча бара, товар кабул итүчеләр алдан белеп планлаштырып көтеп тора. Әлбәттә, бу сәнәгатьтәге эшчәнлеккә дә уңай йогынты ясый. Четкая предсказуемость, прогнозируемость рейсов. Поезд даими рәвештә 2 атнага бер мәртәбә Владивостоктан Казанга йөриячәк. Тихорецкий урамындагы станциядән товарларны йөк машиналары белән башка төбәкләргә ташу мөмкинлеге дә бар. Алга таба поездны атнага бер мәртәбә йөртә башларга ниятлибез. Белгечләр фикеренчә, Казан илдәге иң зур товар тарату үзәгенә әверелергә мөмкин. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.